почитать, отдохнуть, новые диваны, новые столики. Ризыкны сайлап алу мөмкинлеге сыйныфташларың белән чәй эчеп, ял итеп алу өчен айрым мәйданчыклар бу уку йорты ашханәсе ресторанны хәтерләтә. Казанның 75-нче гимназиясендәге туклану үзәге заманча яңартылган. 15 лет не было у нас ремонта в нашем пищеблоке. Ашханәбезгә 15 ел ремонт ясалмаган иде. Быел аны яңарттылар. Ашарга пешерү җиһазлары, савыт сабы, өстәл урындыклар барысы да мотор, яңа һәм чиста. Пищеблок, новое оборудование. Яна столовыйда яхшы ашлар кайнар, тәмләр, идәкә кебек. Ашханәдә ремонт ясадылар, тәмле, яхшы, интерьер хәзер матур. Казанның 144 мәктәбендә хәзер шушындый рестораннар бар. 30 уку йортының ашханәсе тулысынча яңартылган. Әлеге эшләр өчен республика һәм шәһәр бюджетыннан 400 миллион сумга якын акча бүлеп бирелә. Яңа уку елында мәктәпләрдә ашаткан өчен бәяне күтәрмәячәкләр дип белдерделәр Казанның азык-төлек һәм социаль туклану департаментында. Башлангыч сыйныфларда элеккечә бушлай ашый, хәзер аларга иртәнге ашны сайлап алу мөмкинлеге бирелә. Беренче менюда ит, яшелчәләр тәкъдим ителсә, икенчесендә сөт ризыклары. Доброе утро. Переодеваемся. Коронавирустан саклану чаралары бу уку елында да үз көчендә кала. Иртән мәктәпләргә тән температурасын үлчәп кертәләр. Ә бөтен ил буенча уздырылган игелек дәресләре балаларны тәрбияләүдә мөһим роль уйный ди җитәкчеләр. Бу атнада безнең гадәттәгечә һәр елны уздырабыз без игелеклек атналары. Балалар бу атналарда инде бу атнада сыйныф җитәкчеләре белән төрле ярдәмгә мохтаҗ булган кешеләргә карата төрле темаларны өйрәнәчәкләр. Быел Казан мәктәпләре 165 мең укучы өчен үз ишекләрен ачты. Шуларның 20 меңе беренче сыйныфка керүчеләр. Узган еллар белән чагыштырганда укучылар саны күбәйгән. 185 һәм 188 лицейларда беренче сыйныфлар саны 15-кә җиткән. Мы строим две большие школы на Сибгата Хакима и на Руиса Гареева. Без хәзер Сибгат Хаким һәм Гәрәев урамнарында 2 зур мәктәп төзибез. Тик алар гына җитмәячәк. Мәктәпләр кытлыгы мәсьәләсен хәл итү өчен төрле министрлык, ведомстволар белән эш алып барабыз. Фаразларыбызны җиткерәбез. Безгә тагын 30 яңа мәктәп кирәк. Аларны төзү кыйммәтле эш. Бер уку йортын сафка бастыру миллиард ярым сумга төшә. Порядка 1,5 миллиардов рублей. Мәктәпләрдә балалар тиешеннән артык булганга күрә күп кенә укучыларны шәһәр яны мәктәпләренә күчерәләр. Аларны йөртү өчен 43 яңа маршрут булдырылган. 3 елдан исә Казанда укучылар саны 200 меңгә җитәр дип фаразлыйлар. Инзилә Хөсәенова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.